Кыш салкын булса да, аның үз матурлыгы. Әлегә табигатьтә шатнама суыклар хакимлек итсә дә, ак бәскә чумган зифа каеннар, йомшак карда утта янып торган миләшләр, аяк астында шыгырдаган кар һәммәсе дә күңелдә соклану уята. Буларның барысы да җирле шагыйрә Сәкинә Хәйруллина күзлегеннән. Табигатьтә бүген бәйрәм, ак күлмәкләр бәйрәме. Тын һавада парлап, инҗе карлар әйләнә. Бер сыгыла, бер бүгелә, шыршыларның кирфегә. Мең төскә кирип җимелди, ак карны һәр бөртегә. Ак дөньяның бизәгеннән күзләр ничек камаша, җанга ята ак наз булып, илаһи бу тамаша. Табигатьтә бүген бәйрәм, аклык та, сафлык кына. Бар дөньяга аклык иңә, җаннарга шатлык куна.